Hayırlı jayga kişiler dostlar. Qaynar salam tomoshachilar. Mana endi biz jayning tugal o'rtasına kelib jetdik. Shu bir oy yarim ichida yoy deb ulgurmasangiz, televizor ekranlari yonina yaqinroq o'tirig'iz. Chunki bugun biz eng yaxshi yol sirlarini oshashaqmiz. Bu ishda bizga albatta Top Clip hit paradining rezidentlari bo'lishashaq. Bugungi topshiriqda eshitgan har kengashni esda qoldirib borig'iz. Muayyan olar kelajakda sizga yaxshilab yo'l etarga yordam etirlar. Siz hazırmi? Demak, biz boshlaymiz. Atna davomida siz tomoshachilar yo'l etmisha bizning rezidentlarimiz uchun tovush berdingiz. Kimgadir tovushlar ko'plab keldi, kimgadir jetmay qoldi. Tovushlar jetmau sababli kim bugun hit paraddan tushib qola ekanini aydagiz birgalab ochiqlaylik. Sen meni ezilib suygan yarim, yaratganim bag'rime go'zalim. Sendan boshqa kunim kunda tugil, sening uchun izlab o'zagim. Seni yaratib meni to'yamim, ko'z oldimda har chaq izlarim. Sening kulashma to'g'ri qarashlaring, unutilmas qora ko'zlaring. Seni yaratib meni to'yamim, ko'z oldimda har chaq izlaring. Sening kulashma to'g'ri qarashlaring, unutilmas qora ko'zlaring. Topshiruvimizning ko'ngilli ishlarining birisi. Top Clip'da premyera. Birgalab qaraymiz ham tovushlar yo'larga unutmaymiz. Hislaringni ko'ngilin yoratsa o'zimsiz bir mezgilday qisqa umrlarni sevmay yashovlaring negisiz. Aldama jonimni, aldama yurakni, to'yasan bet suyib, suyib, suyib. Tepkinim menda, xatolamam jonim, senigina suyib, suyib, suyib. Yasharman, senigina suyarman, senigina suyarman. Suyarman, senigina suyarman, senigina suyarman.
Дина Валиева өчен иң яхшы ял ул улы һәм тормыш иптәше белән. Бездә яисә чит илдәме, анысы мөһим түгел. Иң мөһиме бергә һәм табигать кочагында. Якын тирәдә спа комплекста булса, башка бер нәрсә дә кирәкми дип көлде Дина. Хыялларым һаман алга дәшә, яшәүләрем тормыш сынавы. Яши белеп җирдә яшәгәндә, бу тормыштан туеп буламы? Хыялларым өмет белән тулы, җырым юлдаш барыр юлымда, җитәкләшеп алга барган чакта, минем улым синең улыңда. Язмышларга борылышлар кертеп, Ходай бирә меңнән сынаулар. Мәхәббәт һәм сөю булган чакта, кабул була барлык юраулар. Хыялларым өмет белән тулы, җырым юлдаш барыр юлымда, җитәкләшеп алга барган чакта, минем улым синең улыңда. Кеше килә җиргә сыналырга, чиратлаша бәхет сагышы. Канат куя һаман алга дәшә, ераклардан яшьлек тавышы. Хыялларым өмет белән тулы, җырым юлдаш барыр юлымда, җитәкләшеп алга барган чакта, минем улым синең улыңда. Хыялларым җитәкләшеп, Ә менә киләсе резидентыбыз Фирүзә чын ял балалар янында дип саный. Балаларым янымда булганда күңелем тыныч. Димәк, мин ял итәм ди ул. Фирүзә Парижның җыры күңелегезгә хуш килсә, 1320 номерына топ клип сүзе белән башлап 233 кодын язып җибәрегез. Мин бәхетле, синең
яныңда көңілімі көтере бірге жеңіл бірге рахат сынауларны өтерге сынауларны өтерге көзләребез көзләрдә кулларыбыз кулларда мәхәббәт якты йолдыз ул тормыш дигән юлларда көзләребез көзләрдә кулларыбыз кулларда мәхәббәт якты йолдыз ул тормыш дигән юлларда Миңа бит ул син кирәк Сиңа бит ул мин кирәк Яши гөрләп бер-береңә Һәр вакыт булып терәк Һәр вакыт булып терәк Күзләребез күзләрдә Кулларыбыз кулларда Мәхәббәт якты йолдыз ул тормыш дигән юлларда Күзләребез күзләрдә Кулларыбыз кулларда Мәхәббәт якты йолдыз ул тормыш дигән юлларда Sizga aktiv yol итү туры килмәй икән, киләсе резидентыбыз Илзида Госмановадан үрнәк алыгыз. Җырчы исә 1-2 көн табигать кочагында су буенда ятып ял итә. Һәр ел ул дуслары белән палаткалар алып, Кама Яйдел буена ял итәргә чыга икән. Сезгә монда ял ошый икән, рәхим итегез. Илзидәгә ияреп барыгыз, ул каршы килмәс. Тәлияш кызыл балам Шык җемәлди үзенедә Мәхәббәтенә сагыш иттең Тора алмадың сүзеңдә Төшләремә керә аланы да кызыл балам Шунда мине китерсең дип Алданам әле һаман Төшләремә керә аланы да кызыл балам Шунда мине китерсең дип Алданам әле һаман Алам түрке кызыл балам Yazların şeşek ata Şulak şeşkelerge qarab Күңелем сиңа кайта Düşlerime kire alаны да кызыл балам Шунда мине китерсең дип Алданам әле һаман Düşlerime kire аланы да кызыл
kızıl balan, şunda meni kütersin deyip Olıdan ameli haman. Yaktı olan kızıl balan, hatireler uşağı utan olup suğa salar. Mehabbetinin kuşağı düşlerime gire olan, olanı da kızıl balan, şunda meni kütersin deyip Olıdan ameli haman. Düşlerime gire olan, olanı da kızıl balan, şunda meni kütersin deyip Olıdan ameli haman. Şunda meni kütersin deyip Olıdan ameli haman. Olıdan ameli haman. Ilmira Galimova fikrinчә, бары тик өйдән еракта булганда гына бар мәшәкатьләрне онытырга мөмкин. Шуңа күрә дә ул иң яхшы ял диңгез ярында дип саный. Аның сүзләре белән килешмәй мөмкин түгел. Илмира белән килешәбез һәм 1320 номерына Top Clip 230 коды белән SMS хәбәрләр юллыйбыз. Balqıttың син бардын ян, Милләтемнең данан исемен. Газиз җирем, минем башкалам, Аерылып тора башкалардан, Аерыла башка алалардан. Ойлы да син, нурлы да син, моңлы да син, эй Казан. Моңлы да син, эй Казан. Өмет баглап яши халкым,
Отпускта гына ял итәргә димәгән бит. Ялларыгызны да стресстан арынырлык итеп үткәрергә мөмкин. Әйе, иң мөһиме шимбә яки якшәмбе тулаем эштән арынып, вакытны үзеңә генә әрәм итәргә. Дуслар яки туганнар белән очрашырга, саф һава суларга, мәдәни чараларга йөрергә һәм башкалар. Күңел белән ял итү өчен күп кирәкми бит. Киләсе резидентыбызның җырын тыңлау безгә барыбызга да ялның бер төре булып торсын. Игътибар экраннарга. Isingdami jonim sening bilan Tavgi qabat uchrashuvlar Shul maldan so'ng bizning g'oshiq jonlar G'umrlik birga qavuşdilar Tuttanıp ömür yolun Ötəbiz biz ömür birgə Benim g'oshiq ko'zlar senin ko'zda Senin ko'zlar benim ko'zlarda Qo'lga qo'l tuttanıp ömür yolun Ötəbiz biz ömür birgə Benim g'oshiq ko'zlar senin ko'zda Senin ko'zlar benim ko'zlarda Yıllar uza biz sening bilan Şuluq ko'rkam şuluq g'oshiqlar To'g'ri bo'lgan bizning muhabbatga Barcha alam har şahidlar Qo'lga qo'l tuttanib ömür yolun Ötəbiz biz ömür birgə Benim g'oshiq ko'zlar senin ko'zda Senin ko'zlar benim ko'zlarda Qo'lga qo'l tuttanib ömür yolun Ötəbiz biz ömür birgə Benim g'oshiq ko'zlar senin ko'zda Senin ko'zlar benim ko'zlarda Muhabbatning jimishlari bo'lib Iminsa aziz bolalar Tirishqanda borsin Xudoy berar Imingina tursin dunyolar Qo'lga qo'l tuttanib ömür yolun Ötəbiz biz ömür birgə Benim g'oshiq ko'zlar senin ko'zda Senin ko'zlar benim ko'zlarda Qo'lga qo'l tuttanib ömür yolun Ötəbiz biz ömür birgə Benim g'oshiq ko'zlar senin ko'zda Senin ko'zlar benim ko'zlarda Benim g'oshiq ko'zlar senin ko'zda Senin ko'zlar benim ko'zlarda Безнең һәрберебез диңгез янында ял итәргә яратадыр. Әйе, Илвина да искәрмә түгел, ләкин шин ял аның өчен дуслары, якыннары, туганнары янында.
Дуслары, якыннары, туганнары белән диңгез ярында ял итәргә туры килсә, бу икеләтә шәп ял дип көлде җырчы. Алда мине җыры өчен тавыш бирергә теләсәгез, 1320 номерына Top Clip 234 саны белән SMS хәбәр җибәрегез. Күңел өчен генә булсын әйдә, алда мине юри сөям диген, җаннарымда давыл басылсын да, кояш нуры күмсен күңел күгел. Alda mine eyde, alda mine, alda mine kilesi yese, alda mine kile, aldanası. Sin kabızgan utta kiyesi. Heyde bitsin yansın dürülep yere, mehabetsiz ona nerse gire, süyülerde adaşasım kile, bir yanasım kile, dik şul dille. Alda mine eyde, alda mine, alda mine kilesi yese, alda mine kile, aldanası. Sin kabızgan utta kiyesi. Alda mine kilesi yese, alda mine kile, aldanası. Sin kabızgan utta kiyesi, sin kabızgan utta kiyesi. Киләсе позициядә безне Рифат Зарипов. Кычыткан чыпчыгы җырына төшерелгән клипны беркем дә елмаюсыз карый алмыйдыр. Бәлки шуңа да әлеге клип тамашачыларда зур кызыксыну уяткандыр да. Әйдәгез, әлеге клипны бергәләп карап, рәхәтләнеп көлеп алыйк. Көлке ул шулай ук яхшы ялның бер төре. Шулай итеп тапшыруыбызның призерларына да килеп җиттек. Экранда 3нче урын иясе.
Әйдә, эшләп карыйк. Yüzlerinde koyoş miken Elle oy nurlarımı Uğrınından kopkan yürek Onu sen urladın mı Seni gördüm şunda bildim Yaratunun şıpşının Şırık şırık gülüp turgan Sen kışıtkan şıpşığın Seni gördüm şunda bildim Yaratunun şıpşının Şırık şırık gülüp turgan Sen kışıtkan şıpşığın Sen benim bәхет кушыммы Әріні сағышым екен Қышытқан шыпшығын сүйіп Әлі ялғыштым екен Сені көрдім шонда білдім Яратуның шыпшының Шырық-шырық күліп тұрған Сен қышытқан шыпшығын Сені көрдім шонда білдім Яратуның шыпшының Estağfirullah. Köpekinde su yalmışa tartıp otura. Ah narkoman. Seni gördüm şunda bildim Yaratunun şıpşının Şırık şırık gülüp turgan Sen kışıtkan şıpşığın Seni gördüm şunda bildim Yaratunun şıpşının Şırık şırık gülüp turgan Sen kışıtkan şıpşığın Şırık şırık gülüp turgan Sen kışıtkan şıpşığın Sen kışıtkan şıpşığın Финанслар чит елгә барырга бирми икән, авылда, дачада да рәхәтләнеп ял итеп була. Иң мөһиме тынычлык һәм саф һава. Плюс яхшы китап, һәм менә инде сез яхшы кәеф белән эшкә китеп барасыз. Нәкъ безнең киләсе резидентыбыз кебек. Әлеге резидентыбыз безнең икенче урында. Котлыйбыз һәм алкышлар белән каршы алабыз. Бал кирәк, гел кирәк димәдең Күңелгә ут салдың, шуңа сайладың Үзеңә караттың, üzülеп яраттым Хәзер кирәк түгел миңа башка берәүдә Кил утыр яныма, ялгызсын җаныма Сөеп кара әле бер тагын да Кил утыр яныма, ялгызсын җаныма Сөеп кара әле бер тагын да Bilgine күңелдә Сүзләрең бит шуңа йөрәк түрендә Сөям сине дидең, җаным минем дидең Хәзер кирәк түгел миңа башка берәүдә Кил утыр яныма, ялгызсын җаныма Сөеп кара әле бер тагын да Кил утыр яныма, ялгызсын җаныма Сөеп кара әле бер тагын да Хыдайдан сыраган бәхет юлдашым Бирше бир кулыңны, барыр юлларымны Бары телим синең белән генә үтәргә Кил утыр яныма, ялгызсын җаныма Сөеп кара әле бер тагын да Кил
yanıma, yalgızını canıma, söyüp qara әлі bir tağını da. Kil otur yanıma, yalgızını canıma, söyüp qara әлі bir tağını da. Kil otur yanıma, yalgızını canıma, söyüp qara әлі bir tağını da. Kil otur yanıma, söyüp qara әлі bir tağını da. Kil otur yanıma, söyüp qara әлі bir tağını da. Kil otur yanıma, yalgızını canıma, söyüp qara әлі bir tağını da. Kil otur yanıma, yalgızını canıma, söyüp qara әлі bir tağını da. Söyüp qara әлі bir tağını da. Söyüp qara әлі bir tağını da. Миңа калса, диңгез ярында ял итеп яту Динара Рәхимов өчен түгел. Клибыннан ук күренеп тора, ул бик актив кеше. Дөрес әйтәсең. Динара өчен иң яхшы ял ул карнавал. Дуслар белән күңел ачу, бию, җырлау. Аның өчен моннан да яхшырак ял юк. Нинди кеше ялы да шундый инде. Сезнең экраннарда яшь гомер бер генә җыры белән Динара Рәхимова. Тапшырыбызның алтын медаль иясе, алкышлар. Яшьлек үтеп китәр. Үтәгәннәр кайтмас, таңнар табада татмас. Күңелләрне ямлы, матурлык һәм ярату. Яратып яшикле, яшик безне яратып. Елмаек без һәр көнне, елмаек без һәр көнне. Елмаюлы якты йөзләр булсын иде һәр көндә. Яшьгәмер бер генә. Безнең кулда бәхет, яшик без рәхәтләнә. Юлларыбыз уңар, яшьлектән матур узар. Сөенеп яшикле, яшик без сөенешеп. Елмаек без һәр көнне, елмаек без һәр көнне. Елмаюлы якты йөзләр булсын иде һәр көндә. Яшьгәмер бер генә. Яшьгәмер бер генә. Чирлектә безгә нәкелде. Күңеле яшәкмә. Тамашын яратып.
Шулай итеп, тапшыруыбыз ахырына да җитте. Сезнең белән очрашуыбызга шат идек. Мин Лилия Хайруллина. Һәм мин Лилия Гимаддинова. Сезнең белән киләсе атнага кадәр саубуллашабыз. Пока-пока. Наконец-то и в Казани появился учебный центр, в котором можно воплотить свою мечту и стать профессиональным визажистом. Центр Makeup Ателье – это школа международного класса, и здесь мы не только готовим профессионалов высокого уровня, но и даем возможность повышать свою квалификацию уже работающим визажистам. Центр Makeup Ателье.